Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген 22 июнь. Бүген без Сабан туе бәйрәме шаукымы, Сабан туе бәйрәме рухы белән яшибез. Әмма 22 июнь ул Бөек Ватан сугышы башланган көндә. Халык күңеленә, халык бәгыренә мәңгелек җәрәхәт, мәңгелек кайгы, мәңгелек сагыш булып уелып калган көндә. Шуңа күрә дә сөекле язучыбыз Мөхәммәд Мәһдиевнең «Кайтулар булмас инде» дигән хикәясендәге вакыйгаларны хәтеребездә тагын бер тапкыр яңартып үтсәк, ул бик урынлы булыр дип уйлыйбыз. Әсәрне Ринат Таҗетдин укый. Кырда иген чайкала, иген чайкала. Бу елына бер генә тапкыр килә торган атна. Ул атнада көннәр эссе дә, болытлы да булмый. Кырда ниндидер зәңгәр дулкын йөгерә. Арыш басуы яшелле күкле булып сирәм эчендә кайный. Кыр басуның шулай дулкынлануына карап торуы рәхәт тә, моңсу да. Менә җәйнең иң кыска төннәре җитте. Моннан соң инде көн кыскара башлар. Арыш басу саргайыр, ул инде дулкынланмас. Аны урып алырлар. Борчак җирләреннән кайтышлы ял итәргә чүмәләләр арасына торналар төшәр. Көз җитәр. Һай, бу гомернең бәрәкәтсезлеге. Әле генә бит Сабан тургайлары яшел уҗым өстенә ук булып атылып сайрыйлар иде. Ә хәзер арыш басу өстеннән җил йөгерә, сагыш арта. Арыш басу уртасындагы тузанлы юлдан кара туры атында чатыр чауып Ташлытауга таба Тимерхан чыгып китте. Аның сиртмәсенең тавышы үзе күмелгәч тә басу түреннән ишетелеп торды. Запас первой категории диде Шәйхи хәлфә аның турында. Аларның законы буенча 24 сәгать эчендә военком янында булырга тиешләр. Сугыш, сугыш. Сугышның нәрсә икәнен авылда Шәйхи хәлфәдән башка кем белсен? Шәйхмәт сугышта нибары ярты ел йөрде. Ә менә аның өлкән абыйсы Шәйхигә кирәгенчә эләкте. Шуңа күрә сугыш башланган көнне беренче тапкыр урамга чыгу белән ул бер генә сүзне кабатлады. Ярманда машина күп җәмәгать диде ул. Аллага тапшырдык. Батырлыкка безнең халыкка чыкмый чыгуын, иллә мәгәр тегеләрдә корал таза. Аларның карчыклары да базарга барганда бисәпилкегә генә утырып чабалар. Уйнама син алар белән. Ул көнне беркем бер нәрсә аңламады. Ирләр эштән иртәрәк кайттылар, чат сайын җыелышып тәмәке кирәттеләр. Чыннан да, нәрсә икән ул сугыш? Ни өчен бу вакытта? Сабан туй итеп булмады бит. Аннан пешәнгә төшәс, игеннәрне урып җыясы бар иде. Ни өчен шулай вакытсыз башланды? Хакимулла шушы көннәрдә башка чыгарга тиеш иде. Морҗачы гына килеп җитмәгән иде. Ничек инде ул шундый кызу эш вакытында сугыш башлыйлар? Башында ни бармы ул германнарның? Ичмаса, морҗа чыгарганны гына көткән булсалар.
Авылда иң беренче повестка Тимирханга килде. Тимирхан моннан берничә ел элек яшел фуражка киеп кайткан егет иде. Аны беренче категорияле запастагы пограничник дип йөртәләр иде. Шуңа күрә аңа повестка килү берәүне дә гаҗәпләндермәде. Беренче категория икән, беренче инде, ни хәл итмәк кирәк. Барсын, күрсен, бәлки уларда германнар бәреп тә чыгарырлар. Инде бит соңгы 10 ел эчендә никадәр көчәйдек. Клуб сәхнәсендә үз җиребезне саклау турында күпме матур җырлар җырланмады. Аннан күпме егетләрнең күкрәгендә БГТО, ГТО, МОПР значоклар бар. Асавиякинчылар, Добрахимчылар дип йөрткәннәр иде үзләрен башта. Алар сөйлиләр иде имеш, иптәш Ворошилов бер чакрымнан атып, инә күзенә тидерә дип. Әгәр Ворошиловча төс атучылар шик буена барып бассалар, Германың түгел шуртым да чыдамас. Бер карышта бирмибез дип әйттек бит моңарчы. Шулай тагын 2 көн узды. Менә бер көнне кичен көтү кайтканда авыл дөрт итте. Колхоз кәнсәләренә бер пачка повестка килгән иде. Моңарчы күз авыруы белән солдаттан калып килгән Хакимулла да машинкада басылган кош теледә кәгазьне кулына тоткач, әле аның чын мәгънәсенә төшенмәде. Кружка, кашык, җылы кием, 3 көнлек ризык, паспортны алырга. Чабата кимичә, күн аяк киеме белән килергә тырышырга. Башка бер сүз дә юк. Авылга шундый 30 кәгазь. Кеп-кечкенә авылга 30 кәгазь. Ул кичне утлар озак янды. Кемнәрдер төн буе гармун белән йөрделәр, капкалар шыгырдады, келәтләрдә он тузгыды, морҗадан төтеннәр үрләде. Кыз-кыркын ашыгыч рәвештә ак башлар бәйләде, һавада майлы күмәч исе аңкыды. Сугыш шулай башланды. Кешеләрнең әле бүгенгә кадәр өйләнешү, туй ясау, кунак җыю мөмкинлекләре бар иде. Бүген ул бетте. Моңарчалы ир белән хатын, килен белән кайнана талашалар, бер-берсенә җәбер сүзләр әйтәләр иде. Хәзер алар бетте. Үпкәләп сөйләшми йөрүче егетләр, кызлар була иде. Үпкәләүләр бетте. Сугыш дөньяның вак төяген оныттырды. Бүгенгә кадәрге бөтен тормыш бер төш күрү генә булган икән. Хакимулла кичен үзенең яңа йортында Миңлегали белән сөйләшеп утырды. Шушы йортта Васфикамал белән бер генә кич куна алмадым бит, энем җаным, дип өзгәләнде. Васфикамалга ярдәм ит, туганым, яме. Морҗаны кыйлы итеп чыгарсын. Әтиләр белән аларның бик пырчагы пешеп җитми. Син күз кылап бул. Эх, туганым. Син әле монда каласың. Нургали белән синең яшкергәнче сугыш бетәр. Нургали бик наян булды. Әти белән әни аны бераз дуздылар. Аннан соң беләсеңме, туганым, нәрсә? Мин инде сиңа гына әйтим, бер кеше дә белми торган серем бар бит. Хәтерлисеңме? Атҗабар Хисмәт кызы Миңниса белән ниләр күргәнне? Монда бит мин сине алдадым. Кызның яман исеме бармы, юкмы, мин бөтенләй белмәдем. Мин ул төнне аның белән сөйләшеп тик яттым. Ә ул елап дулады. Синең ирлегең кайда? Сөйләшеп ятар өчен генә алдыңмыни мине дип елады. Шуннан калганын син беләсең. Матур кыз иде бит ул. Ә Васфикамалны яратам. Теле зәһәр. Әтиләрне дә бик җәберләде баштарак. Ну, яратам. Эшкә бик булган бит. Миңлегали исә үз кайгысын сөйләде. Ул 2 елдан бирле Зөләйха исемле бер кыз белән йөри иде. Сугыш башланган көнне төшендә Зөләйханы күргән. Яңа салган өй бурасы янында йомычка җыеп йөри җанашым дип Миңлегали башын тутып яшь түкте. Бура керсә бетте диген инде. Я мин үлеп калам. Я мин кайтканчы Зөләйхага бер хәл була. Төштә бура күрү, тәгаен гына үләм инде ул.
Төн уртасы авышкач кына юрган мендәрләр күтәреп Васфикамал белән Хәкимулла морҗасыз өйгә йокларга килделәр. Моңа өндәүчеләр Шәяхмәт белән карчыгы Зәйнәп булды. Барыгыз бар, диде Зәйнәп җиңгә аларны узатканда. Барыгыз. Бер кич булса да үз нигезегездә кунып калыгыз. Бисмилла итеп ятыгыз. Барыгыз, балаларым, барыгыз. Я Алла, хәер рәхмәтеңнән үзең ташлама. Үзеңә тапшырдык. Ләкин сагыз исе килеп торган яңа өйдә күзгә йокы кермәде. Хәкимулла белән Васфикамал таң атканчы серләштеләр. Аларның тора башлаганнан бирле мондый итеп сөйләшкәннәре булмады. Васфикамал Хәкимулланың кытыршы сөякле кулларын үзенең яңагына куеп, яшь сыкты. Бер өзлексез сөйләнде. Без яши белмәдек әйдим синең белән. Тормышның кадерен белмәдек. Күбрәк мин узындым. Юкка барга сүз чыгарып синең җаныңны каһәрләдем. Шуның кирәлеге бу. Сугыштан исән кайсаң, яши белер идек. Юлбарсыз белән иң матур вакытларыбызның кадерен җибәрдек. Без яши белмәдек. Малай туса ни исемле кушарсың, диде Хәкимулла авырсулап. Мин нишләптер малай булыр дип уйлыйм. Васфикамал аңа тагын да ныграк йылышты. Малай булса Нариман, кыз булса Сәрия куябыз. Тик син генә тизрәк кайт. Хәкимулла авырсулады. Шушы төнне зур күсәк белән терәтеп торырга, диде ул ачынып. Таң атты, кояш чыкты. Ат абзарлары тирәсендә тимер хотлы арбаларны кили башладылар. Дугаларга кыңгыраулар тактылар. Авыл акысыга килде. Әле берәү дә еламый, берәү дә шауламый. Бары тик йөгерешәләр генә. Мунча кергән кырынган кызма шәйрләр бер-берсенә йөгерешеп керәләр, кызу-кызу тәмәке суыралар. Кайдадыр гармун тарткан тавыш ишетелә. Бу мәшәкать сәгать 10-ларга кадәр шулай барды. Повесткада сәгать 8-гә Ташлытауда булырга диелгән иде. Сәгать 10 тулды, кемнеңдер әмере булгандай, капка төпләрендәге әсәрешкән атлар башларын селки-селки урамга борылдылар. Халык Ташлытауга чыгып китә торган юл чатына агылды. Күперне чыккач, бер арба ирләр җыр башлады. Ал кисәргә, гөл кисәргә үтмәс кайчыларыбыз. Киләсе ел бу вакытта булмас кайсыларыбыз. Капкасларында койрыкларын кәкрәйтеп йөргән итләр күккә карап елаштылар. Тальян шөлдер тавышына эт саты чыдый алмый. Койрыкларын җиргә терәп утыралар да капка төбеннән китмичә генә күккә карап елыйлар. Бу тавыш күңелләргә шом сала. Нәрсәдер бар. Дөньяның кай төшендәдер гаделсезлек бар. Эт күңеле сизгер, ул зрәгә генә алай шымшымый. Хәер этләр генә түгел, шөлдер гармун тавышына атлар да борчыла. Әсәренгән атлар борын тишекләрен киңәйтеп, башларын чайкый-чайкый басу капкасына таба атладылар. Түбән очлардан да шундый бер егирләр күренде. Басу капкасы төбендә чуптарларын түбән иеп ялгыз кайын тора. Юлга чыгас атлар шул кайын төбенә җыелдылар. Ике-өч гармун тавышы бергә кушылды. Булар өчесе дә төрле көйгә уйныйлар иде. Мондый буталган көйләр күңелләргә тагын шум салды. Чыннан да бу сугыш дигәннәре әллә нинди куркыныч нәрсә икән. Хатын-кыз елаша башлады, атлар тыпырчынды, күпер аркылы тагын ике арба ирләр күренде. Булар ире сөякле, озын гәүдәле атҗабарлар иде. Атҗабарлар элек-электән гайяр халык. Базар станция тирәләрендә эшне ялт-йолт әйләндереп килделәр. Базар көннәрендә шактый кызып, төрле хикмәтләр дә ясыйлар иде. Аларның атлары да кайын төбенә килеп туктады. Ирләр арбаларыннан куйдылар,
Тавыш елаш көчәйде. Атчабарларның пишән салган арбасына кылыч борынлы, үткен күзле, муены бите кара янган, ак күлмәкле берәү менеп басты. «Җәмәгать!» диде ул тимер тавыш белән. «Җәмәгать!» Гармуннарны шул минутта ук туктаттылар. «Җәмәгать! Мин сезгә менә нәрсә әйтмәкче булам». Ул аппак кулъяулыгын чыгарып, авыз кырыйларын сөртте. Шул вакыт Хакимулла бу кешене танып алды. Сөйләүче кеше Атҗабарның Хисмәт иде. Халык аңа таба борылып катып калды. «Бәхил булыгыз, туганнар, дуслар. Атҗабардан бүген чыгып китүчеләр арасында мин иң өлкәне, беренче категория. Без кая барганыбызны беләбез. Безгә кайтулар булмас инде. Әйе, кайтулар едвали. Сугышның нәрсә икәнен мин беләм. Фин сугышын күрдем. Бусы Фин сугышы гына түгел. Фашист армиясе бик кадахат армия ул. Безгә кайтулар едвали. Бәхил булыгыз, тату яшәгез. Кара чыршылар, миңа үпкәләүчләр бардыр арагызда. Заманында җир селкетеп йөрдек. Үпкә, сапкагыз булса, онытыгыз. Безгә кайтулар булмас инде. Әйе, едвали. Дөньяда фашист дигән эт чылбырдан ычкынган. Ә ул бик хәтәр эт. Едвали кайтырбыз. Хисмәт шактый исерек иде. Арбага баскан килеш, ак кулъяулыгын былгый-былгый, ул җырлап җибәрде. Агыйдел сулары кебек зур сулар булмас инде шул, зур сулар булмас инде. Минем йөрәккәем кадәр яш сулар булмас инде. Хисмәт арбадан төште. Басу капкасы төбендәге халык төркеме бер секунд эчендә бердәм авыр уфылдап кинәт кенә елый башлады. Моңа балалар шырылдаган өстәлде. Шул вакыт кара чыршылар арбасы өстенә Тимерхан менеп басты. Аның тамагы карлыккан иде, халыкны чак тынычландырды. Ул кыскача гына речь сөйләде. «Иптәшләр!» диде ул. «Бу сугыш канлы, корбанлы булыр. Ә сез җебеп төшмәгез. Колхозны үзебез төзедек, шуны саклагыз. Бер-берегезгә ярдәмле булыгыз. Дөрес, безнең барыбыз да кайталмас. Ләкин кайткан кешеләр алдында кызарырлык булмагыз. Сау булыгыз. Әгәр председатель буларак ачуыгызны китегән чакларым булган икән, гафу итегез. Колхозны аяктан йыкмагыз, иптәшләр. Сау булыгыз». Кешеләр күз яшьләрен сөрттеләр. Атларны бора башларга кирәк иде, ләкин берәү дә үзе башлап басу капкасына атын бормады. Арбаларның күчәр башлары ләгеп матавыклаганда, Шәйхи картның койма буеннан сәер генә тавыш ишетелде. Шашкан халык төркеме шунда таба борылды. Монда картлар икән. Күбесе киез итектән, кайры тун кигәннәре дә бар. Инде 80 узып, соңгы 10 елда капка төбеннән узмаган картлар да җыелганнар. Тип-тигез 3 рәт булып сафка басканнар. Кулларын колак янына күтәргәннәр, күзләрендә ялварулы аяныч караш. Картлыктан нурлар беткән күзләрен яшьләндереп, тешсез авызларын ачып, ташлы тау юлына карап торалар. Бер карт яшелләнеп муртайган, казыклары авышкан киртәгә сөялгән. Әрекмен арасыннан аның манган иске киез итеге күренә, өстендә кызгылт сары иске тун, башында беләүләнгән түбәтәй. Аның күптән дөньяга чыкканы булмагандыр ахры, чипи күзләре кояшка чагыла.
Үзенең авызында сүз чынлыгы өчен бер теше юк. Ул кипкән иреннәрен шапылдатып, авызын киң ачып, кырышкан кулларын кулакларына күтәреп, азан әйтә. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәдү анна Мухаммадар Расулуллаһ. Аның тавышы кабердән чыккан кебек тонык иде. Ул калтырый киләде. Бу тавыш үлемне хәтерләтте. Картларның өметсез аяныч карашлары, дуга тавышы, халыкка яшын төсле тәэсир итте. Тагын елаш башланды. Нәрсә бу? Ни өчен? Моны берәү дә уйламады. Басу юлына тиялеп чыгып киткән ирләр шул ук юлдан исән сау кайтырга тиешләр иде. Буларның берсе дә үләргә тиеш түгел, үләргә хаклары юк иде. Әнә шуңа күрә моңа ирешү өчен эшләнгән барлык чаралар да бүген урынлы тоела иде. Инде атлар кузгалды. Авыл мәйет чыккан йорттай тын калды. Бары тик карчык кырыгына ул көнне Хәбирә карчыкка йомырка илтте. Шушы йомырка кебек бөтен киеп кайтсыннар дип, Хәбирә карчыкның җан сәксендә ул көнне бик күп дуга укылды. Кичен күк йөзен болыт басты, күптән яумаган яңгыр Ташлытау юлындагы тузанда тимер арба эзләрен тигезләде. Икенче, өченче көнне дә тоташ яңгыр булды. Бәндәләр күз яшы бу дип, юеш тәрәзә пыялларына битләрен терәп, киленнәр, аналар, карт-коры яшь кыйды. Яңгырга кушылып Васфикамал да 3 көн рәттән елады. Бары тик Шәйхмәт кенә еламады. Көненең дә ачуым килмәгәй чистый канады дип ул уңайсыз сүз әйтеп сукранды. Чөнки идарәчеле буларак колхоз председателе вазифасын гомуми җыелышта аңа тапшырганнар иде. Яңгыр тоташтан куйды. Урамнар йомшарды. Кырда арыш башаклар сыгылып төште. Яңгыр Хакимулланың мөрҗасы чыгарылмаган өйнең түбәсенә куйды. Аннан яңа такта исе таралды. Басудагы игеннәргә куйды. Аннан баллы ис, юеш салам исе таралды. Ташлытау военкоматының түбәсенә куйды. Залының түшәменә үтте дә стенасын ишелатты. Сугышка киткән егетләрнең штукатуркага карандаш белән язган, сызгалап калдырган соңгы эзләрен җибеде. Атна буе яуган яңгыр Шәйхи картның өй алдына үтте. Яңгыр үткән урыннарга ул табаклар, ләгәннәр тизде. Бетмәс төкәнмәс мәшәкате белән авылда сугыш чоры тормыш башланды. Сез язучы Мөхәммәд Мәһдиевнең «Кайтулар булмас инде» дигән хикәясен тыңладыгыз. Әсәрне Ринат Таҗетдин укыды. Тапшыруны эфирга режиссер Әлфия Гыйлаҗи, тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде.